тапшыруыбызның алдагы 2 матур сәләме Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең 15 яшьлек матур юбилейлы туган көнен гүзәл кыз бала Аминова Наргиза Фаил кызы каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, әтисе Фаил, әнисе Фәния һәм сеңлесе Альмира кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 15 ел элек без үзебез дә әле балалар гына төсле идек. Әйе, тирәнтен тормышны аңламаган чакта, ләкин мәхәббәт дигән хис йөрәкләрдән ашып ташкан мизгелдә яшь гаиләбездә Ходай бүләге кызыбыз туды. Аңа узак сайлагачтан соң Наргиза дип исем куштык. Әтисе дә, мин дә шул кадәр бәхетле кешеләр идек. Кулыбыздан төшермичә, бар җилләрдән ышыклап, назлы чәчкәбезне үстердек. Кадерле балабыз бик яратып, балалар бакчасына йөрде. Аннары сизми калдык, мәктәпкә дә китте. Быел ул 9нчы сыйныфта укый. Каяра вакыт узгандыр. Үзеннән соң туган бер туган сеңлесе Альмирышкасы өчен дә ул иң яраткан апакай булды. Бер дә яныннан җибәрмичә, ул сеңлесен үстерергә ярдәм итте. Гомумән, гаиләдә безнең олы терәгебез беренче ярдәмчебезгә әверелде. Балабызның акыллы, тыйнак, сабыр, тырыш булуына таң калабыз. Ул бик йомшак күңелле. Әтием, әнием дип кенә эндәшеп, иң авыр чакларда да күңелләргә яңа сулыш өреп, яшәргә көч бирә. Балакаебыз, синең җитди юбилеең җитте. Алда имтиханнар көтә сине. Бар авырлыкларны да җиңеп чыга аласың. Беләбез һәм ышанабыз моңа сөеклебез. Алдыңа куйган бар максатларыңа ирешеп, хыялларыңны чынга ашырып, үзең теләгән уку йортына кереп, яраткан һөнәреңнең иясе булырга да насыйплар кылсын. Без балабыз һәр чак синең янәшәңдә булып ярдәм итәчәкбез. Син безнең иң яраткан, иң газиз, иң сөекле беренче мәхәббәт җимешебез. Кызлы әни бәхетле дип әйтмиләр юкка гына. Әниләрнең хәлен аңлый бары тик кызлар гына. Җанга рәхәт кызлы булу һәр бер хатын кыз өчен. Бәхетле булса кызлары зур шатлык ана өчен. Моннан 15 ел элек безнең шатлыгыбыз зур булды. Тормышыбызга ян өстәп Наргизочкабыз туды. Нәни кызым, сандугачым, менә бүген син зур үстең. Бүген бәйрәм, бик зур бәйрәм. Бүген синең туган көнең. Киләчәгең матур булсын, тәүфыгың артсын һәр көн. Ата-ана бәхетенә үскән дип әйтсен һәр кем. Без 15 яшьлек кызыбызны яратабыз, сөябез. Туган көне белән аны кайнар тәбрик итәбез. Наргизочка, чын күңелдән әти-әниеңнең, сеңелең Альмираның терәкләренә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әле. Бар җимештә татлы түгел, булса да чәчәге ак. Татлы дип алланулардан ерак бул балам булсак. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баламны кыенда, әнеең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтынам көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Табынма татлы сүзләргә, мөһим түгел чибәрлек. Табылсын ярың яныңда, тугры гомер үтәрлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баламны кыенда, әнеең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтынам көмешем. Телим җандай кыз бала,
Туганнар йөрешерлек, татлысында, ачысында бергәләп бүлешерлек. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баланы кыенда, әнеең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешем. Язмыш бирә татлысында, ачысында юлыңда. Акылын тутарга акыл, булсын һәр чак уеңда. Тормышның бары баланнары, бар ачы миләшләре. Онытма баланы кыенда, әнеең киңәшләрен. Син минем татлы җимешем, син алтыным көмешем. Телим җандай кыз балама, бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Бәхетнең зур өлешен. Наргиза Фаил кызы Аминованы 15 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән яраткан бабасы Фатих Киямович, әбисе Халимә Әнвәровна, Подольск шәһәреннән апасы Гүзәлия, абысы Рәис, сеңлесе Алиночка котлап, йөрәк түрләреннән чыккан иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Балакайыбыз. Нәкъ шул көнне 15 ел элек без шатлыклы сөенеч алып күкләргә чөйдек. Көтеп алынган беренче оныгыбыз тууы бик шатлыклы вакыйга булды. Наргизабызны шул кадәр яратып, көтеп, сөенеп каршы алгангамы, ул бар кавымыбыз эчендә олы бәхеткә әверелде. Без әби бабасы аны бер кайдан да калдырмыйча шатланып, яныбызда йөртә идек. Горурлык та, бәхет тә булдың син, балам. Апаң Гүзәлия сине үз баласы сыман якын күреп, төрледән төрле уенчыкларда, курчакны киендергәндәй күлмәкләр дә алып кайта иде. Апаңа да син нык бәйләнгән бала идең. Ул ерак Подольск шәһәренә күчеп киткәч, аны зарыгып көтеп ала башладым. Хәтердәме, плакатлар ясап элеп тагып куя идең, аннары елап озатып кала идек, балам. Син иң нәни татлы курчагыбыз идең. Наргизыбыз көннән-көн үсеп, тиз олыгаеп кул астыбызга керде. Ул бик төпле кыз. Нинди эшкә алынса, шуны эшли ала. Әнисенең дә, безнең дә олы ярдәмчебез ул. Яратып авылга кайта. Җәй буе бергә матур ял итәбез. Үсеп җитүең шатландыра да, моңсулата да, балакай. Чөнки билгеле, кызларда кышлар язмышлары. Ләкин ул язмышларың синең якты булсын. Очар вакытыңда канатларың авырлыктан талмасын. Бер нинди каршы җилләрдә исмәсен. Раббым, бар бәла-казалардан саклап, татлы алмабызны туры юлдан гына йөртсә идең. Без сине бик яратабыз, алтыныбыз. Юбилееңдә исәнлек, саулык, олы бәхет һәм шатлыклар теләп калабыз. Наргизабыз үсеп җитте. Туймыйча калдык хәтта. Бүген янәшәңдә түгелбез, шул әзрак еракта. Ләкин ихлас күңелләрдән бәйрәм белән котлыйбыз. Теләкләрнең иң сафын да, иң җылысын юллыйбыз. Юбилейда бәхет теләп, саулык теләп калабыз. Шундый ук матур һәм юаш булып кал син, балабыз. Нинди рәхәт әби диеп, бабай диеп дәшүең, апам диеп шалтыратып хәлләрне белешүең. Җыелырбыз янәдән без, җәйләр җиткәч авылга. Язсын гомер буе шулай якын булып калырга. Бәхетле бул, саулыклы бул, гомерең озын булсын. Бүген бәйрәмең көнендә күңелең шатлыкка тулсын. Наргизочка, бар якыннарың да сине яратып, хөрмәт итәләр һәм бүләккә матур җыр юллыйлар.
Бәғірім алымасы, татылыдан да татылы жеміші. Хыялымда үрткен, көңілімді күткен, бик қадірлі болған бір кіші. Көзімнің қарасы, ғұмырым алмасы, нәсіл ағашымның жеміші. Аллахымның берген ұлы бөлегісін, керек түгел алтын күміші. Яңа сулы шердің тұрмышыма, сөнмәс йылдызым сен фәрештәм. Күңел құяшымның тоям қайнарлығын, дәуәнейім дейіп әнедәшісің. Көзімнің қарасы, ғұмырым алмасы, нәсіл ағашымның жеміші. Аллахымның берген ұлы бөлегісін, керек түгел алтын күміші. Баламның баласы, бәхітім алмасы, тәмін татым ғұмыр күзініде. Көңілім көгенде жылы құяшым сен, шаттылық нұры балық yüzümde. Gözümün karası, ömrüm olması, nesil ağaçımın jemişi. Allah'ımın bergen ұлы бөлегісін, керек түгел алтын күміші. Керек түгел алтын күміші.